Бер авылда яши икән гаҗәп оста бер курайчы малай. Ул су буенда уйнаса, бакалар, балыклар, кыслалар судан башларын чыгарып, курай тавышын тыңлыйлар икән. Курайчы болында уйнаса, шикерткәләр, кырмыскалар, бал кортлары, барча бөҗәкләр дә аның янына җыелалар ди. Бу курайчы малайның кире беткән усал апасы булган. Апасы энесенең курай уйнаганын бер дә яратмый икән. Энесен көн сайын ырыша ди. Колагымны тундырып бетердең инде! Тукта! Апасының бу кыланышларына бәләкәй курайчы бик рәнҗегән. Шуннан ул бакчага чыгып уйный башлаган. Ләкин усал кызый аңа бакчада уйнарга да рөхсәт итмәгән. Инде соңгы чиктә кире беткән кызый энесенең курайын утка ташлаган. Шуннан соң малай яңа курай ясаган һәм урманда качып уйнарга мәҗбүр булган. Урманда рәхәтләнеп уйный икән дә, курайын имән төбенә яшереп кайтып китә икән. Курай тавышы ишетелгән саен, апасы энесен битәрли ди. Эй, эзли икән, эй, актарына икән кире беткән кызый. Барыбер курайны таба алмый икән. Көннәрдән бер көнне энесенең аланда курай уйнаганын сагалап торган бу. Һәм курай яшерелгән урынны күреп алган. Малайның кузгалганын гына көтеп торганда, качкан җиреннән атылып чыгып, курайны ватып шәрдәкләп ташлаган. Үзе ямьсез итеп көлә башлаган. Курайчы энесе аның тавышына борылып караган. Караса, ни күзләре белән күрсен. Курай өстендә апасы биеп маташа ди. Энесенең шул кадәр ачуы килгән, хәтта тыны капланып, сүз әйтә алмый торган. Телеңне йоттыңмы, малай актыгы? Син михырбансыз. Син курай уйный белмисең. Шуңа күрә курайчыларны сөймисең. Син җырсыз, моңсыз, әһәңсез бәндәсең. Гомерең буена җыр моң ишетми интегеп, тилмереп яшәсәң иде. Шул сүзләр белән малай апасын йылы-йылы каргаган. Күз яшьләре курай кыйпылчыклары өстенә тамган. Шул мәлне кинәт аяз көнне күк күкри башлаган. Аланда барча күбәләкләр дәррәү һавага күтәрелгәннәр. Шул чак усал кыз кайры кортына әверелгән һәм агач яфраклары арасына кереп югалган. Малай шунда гына нәрсә булганын аңлап алган. Бу көннән башлап курайчы малай көн сайын урманга килә икән. Ул һәр көн шулай кире беткән апасын эзләгән, ләкин таба алмаган. Бу курайчы малайның уйнавына барлык урман җанварлары гашыйк булган, аны бик яратып тыңлый торган булганнар. Урманның иң матур күбәләкләре малайның курайына кунып, «Мине үзең белән өеңә алып кайт» дип гел ялвара торган булганнар. Әмма курайчы малай белән кайткан һәрбер күбәләк ниндидер бәләгә очрый икән. Шуннан соң курайчы аланга бөтенләй бармас була. Әнисе аның өчен бик борчыла. Бар аланга. Ал курайыңны, тарат моңыңны. Бәлки, апаңны табарсың. Юк, әнкәем. Мин кабат аланга бармыйм. Кабат мин курай уйнамыйм. Аланда курай уйнаган көнне мин авылга гел сагышкына алып кайтам. Шактый вакыт ул шулай ялгыз, курайсыз гына яши бирә. Ләкин тумыштан курайчы булган кеше курайсыз яши аламы соң инде? Бәләкәй малай түзми, тагын аланга китә, тагын курай ясый, тагын тирә-якны шаккаттырып курай уйный башлый. Аның моңын ишетеп, тукран сандугачка дәшә. Тыңласана, күршем! Нинди кош ул, шундый өздереп сайрый? Кара йылан кәлтәгә әйтә. Каралы, кырдаш, нинди гүзәл җырчы килгән урманыбызга.
болан пышыйны туктата. Белмисеңме, мөгездәш? Кем ул шулай матур итеп моңлана? Аланга барып чыксалар, бер бәләкәй генә малай имән төбенә утырган да курай тарта икән. Аланда бәйрәм башланган. Биегәннәр боланнар, биегәннәр йыланнар, биегәннәр бүҗәкләр, биегәннәр торналар, биегәннәр күбәләкләр. Күбәләкләр генә түгел, гомере буе селкенеп карамаган аю әппәс тә ут өертеп биеп киткән. Башланган җырлаш, башланган биеш, һәммәсе дә уенга катнашкан. Уйнап бетергән дә малай, тагын берәр күбәләк иярмәсен дип, артына борылырга да куркып, йөгерә башлаган. Бөтен күбәләкләр дә аның артыннан калмый очып баралар ди. Иярмәгез! Син озак килми тордың. Без синнән башка яши алмыйбыз. Малай куаклар арасына кереп качкан. Әллә нинди чытырманлыкларда йөргән. Күбәләкләрне юлдан яздырырга тырышкан ул. Төн җитеп, күбәләкләр йокларга яткач кына курайчы авылга кайтып киткән. Сабантуй көне җиткән. Иртән иртүк игъланчы барча курайчыларны да уяткан. Мәйданга! Мәйданга! Җырчылар ва курайчылар ярышы башлана! Курайчы малай сикереп торган да ярышка әзерләнә башлаган. Ләкин гөнаһ шомлыгына каршы аның курае сызгырмый икән. Өреп карый, барыбер уйнамый. Эчендәге ярысы купкандыр, чистартырга кирәк дип, кызган без белән курай көпшәсен чистартырга тотынган. Бер заманны курай тишекләреннән төтен ургый башлаган. Төтен эчендә бер шәүлә күренгән. Тора-бара шәүлә гүзәл кызга әверелгән. Кызның матурлыгын күреп, курайчы телсез калган. Кем син? Пәри кызымы? Сихерчеме? Кыз гаҗәп матур, моңлы тавыш белән җавап биргән. Мин пәри дә сихерче дә түгел. Мин синең апаң. Җәберләгәнем өчен син мине каргаган идең. Курайчы малай шак каткан. Кире беткән кызы шул кадәр үзгәргән, бөтенләй танымаслык булып матурайган. Апасы курайчы малайны кочаклап алган. Кочаклаган да үз башыннан кичкән хәлләрне бәйнә-бәйнә сөйләп биргән. Синең каргышың өстемә төшкән көннән бирле мин бүҗәк булып яшәдем. Кеше булган чакларымны искә төшереп, ашынып елый торган идем. Син аланга килеп курай уйныйсың. Шул кадәр матур итеп уйныйсың икән. Шул чакны мин кеше булуның, музыка тыңлауның гаҗәеп бер кыйммәтен тойдым. Курай моңын тыңлый, миңа канатлар үсеп чыкты. Мин күбәләккә әйләндем. Башка күбәләкләр белән синең яныңда бөтерелдем, уйнадым, биедем. Шуннан соң сиңа ияреп авылга кешеләр арасына кайтасым килде. Ләкин син соңгы вакытларда бик тә кайгылы, кәефсез. Бер күбәләкне дә ияртмисең. Кичә син йөгергәндә, сиздерми генә мин курайың көпшәсенә кереп яттым. Кыз шатлыгыннан йылый-йылый сөйләгән. Энесе аның күз яшьләрен сөрткән. Әгәр дә син курай эчендә янып үлгән булсаң, Моңсыз, әхәңсез, җырсыз яшәгәнче үлем 1000 өлеш артык. 1000 рәхмәт сиңа. Син мине кеше иттең. Малай курайын алып, уйнап җибәргән. Гүзәл кыз чиста, матур, нәфис тавыш белән аңа кушылган. Күбәләк кыз шул кадәр матур җырлаган, малай шул кадәр оста уйнаган. Ярышта алар беренче урынга чыкканнар.